Bismillah. Gan Abi Abdurrahman من دايلش حديث أبو عبد الرحمن الجهني قال أيتا بين نحن بين نحن عند رسول الله صلى الله عليه وسلم طلع راكبان bir vaqtda biz Allohning elchisi yonida bo'lganda ikki joydoq keldi deydi. Ya'ni ikki joydoq ko'rindi. فلما رآهما قال كنديان مزحجيان или مزحجيان. Аларны күргәч Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте ди, булар ди Мәсхәҗ кавмыннан, Мәсхәҗ кабиләсеннән булган кешеләр ди. حتى أتاياه فإذا رجال من مزحج. Хамшыннан да бу кешеләр килгәчтен, якынайгачтын, без бу кешеләрнең Мәсхәҗ кавмыннан булганын күрдек ди. قال فدنا إليه أحدهما ليبايعه. Һәм шунда бу ике кешенең берсе Пәйгамбәрбез янына килде ни өчен? Аңа шушы бәйг бирер өчен, ант бирер өчен. قال فلما أخذ بيده قال يا رسول الله أرأيت من رآك فآمن بك وصدقت واتبعك ماذا له. Һәм шунда бу кеше Пәйгамбәрдән сорый: "Эй Аллаһның элчесе, син ни әйтерсең ди? Әгәр кеше сине күреп, сиңа иман китерсә, сиңа ышанса, синең артыңнан иярсә, Пәйгамбәрнең артыннан иярү нәрсә ул? Әйтегез әле. Пәйгамбәрбезнең артыннан иярү нәрсә? Мин Пәйгамбәрбез, мин Мөхәммәд Расулуллаһ дип кенә әйтүме? Мин Аллаһның элчесен яратам, мин Пәйгамбәрбезне яратам дип әйтүме? Нәрсә ул Пәйгамбәрбез артыннан иярү? Пәйгамбәрбез кушкан бар нәрсәне үтәү, Пәйгамбәрбез тыйган бар нәрсәне калдыру. Менә шул Пәйгамбәрбез артыннан иярү, аңа охшарга тырышу, гыйбадәтне нәкъ ул үтәгән шикелле үтәү. Шуңа күрә бу кеше сорый: "Эй Аллаһның элчесе, нәрсә әйтәсең ди? Әгәр берәр кеше Пәйгамбәрбезне күреп, аңа иман китереп, аңа ышанып, аның артыннан иярсә, нәрсә була бу кешегә ди?" Qala tuba lahu. Шунда Пәйгамбәрбез әйтә, аңа җәннәт ди. Qala famasakha yadahu fansarafa. Шуннан соң бу кеше Пәйгамбәрбезнең кулын тотып, инде кулын кысып аңа бәйг бирә дигән, ан бирә китеп бара. Thumma aqbala al-akharu hatta akhadha biyadihi liyubayyi'ahu. Шунда икенчесе килә, шулай Пәйгамбәрбезнең кулын алып ан бирер өчен Пәйгамбәрбезнең кулын ала. Qala ya Rasulullah, әйтә: "Эй Аллаһның элчесе, арайта ман амана бика ва саддaqat ваттабак ва лам ярак." Аллаһның элчесе ди, нәрсә әйтерсең ди, бер кеше сиңа иман китерсә, сиңа ышанса, синең артыңнан иярсә, ләкин сине күрмәсә. Күрмичә кенә, Пәйгамбәрбезнең гомерендә бер тапкыр күрмичә кенә сиңа иярсә, сиңа иман китерсә, сиңа ышанса, нәрсә була бу кешегә ди? Qala. Шунда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Туба лаху." Җәннәт аңа. Сумма туба лаху. Соңыннан җәннәт аңа. Сумма туба лаху. Соңыннан җәннәт аңа ди. Qala famasakha ala yadihi fansarafa. Һәм шунда бу кеше шулай ук Пәйгамбәрнең кулын кыса дагын, һәм инде китеп бара. Һәм инде китеп бара. Шуңа күрә бүгенге көндә галимнәрбез әйткәнчә, инде шушы хадисның шархын әйткәндә, бу хадистә Пәйгамбәрбезнең нәрсә? Пәйгамбәрбезнең бер минут. Бу шейх әйтә: "Фи хазал хадис далилун ва бушра кариматун ликулли мин сахабин наби саллаллаһу алейхи ва саллям ва лиман жаа баъдан наби саллаллаһу алейхи ва саллям." Бу хадистә Пәйгамбәрбезнең сахабаларына сөенечле хәбәр. Нинди сөенечле хәбәр? Чөнки алар Пәйгамбәрбезне күрделәр, аңа ышандылар, аңа иман китерделәр, аның әмерләренә буйсындылар, һәм аларга нәрсә? Аларга нәрсә? Туба. Җәннәт. Ягъни җәннәттә агач, ягъни җәннәт. Шулай ук кемгә сөенеч? Бадәан минат табигин. Беренчедән кемнәргә? Табигиннәргә. Ни өчен? Табигиннәр Пәйгамбәрбезне күрдеме? Юк. Кемнәр сахабалар алар? Сахабалар Пәйгамбәрбезне күреп, аңа иман китереп, шулшы иманда үлүчеләр. Табигиннәр кемнәр?
sahobalar ortidan iyarib, sahobalardan so'ng kelgan kishilar ham payg'ambarimizga iymon keltirib, islom dinini qabul qilgan kishilar. Va ila yawmil qiyamah ham shunday suyunish kimga? Tabiinlardan boshlab qiyomat kunina qadar bo'lgan payg'ambarimizga iymon keltirgan kishilarga suyinishi. Nindi suyinishi kim aytadi? Jannat. Jannat. Na'am. Bushra karima liman amana bin nabiy sallallohu alayhi vasallam va bima jaa biki min indillahi min kitabi va sunnati va lam yarah. Shunga ko'ra suyinish kimga? Suyinish kimga? Men payg'ambarimizni yaratam degan kishigami? Yo'q. Kim payg'ambarimizga ham ul kelgan kitobda bo'lgan bor narsaga, ya'ni Qur'onga ham payg'ambarimizning sunnatini iymon keltirib, anga iyarib, shu amrlarga bo'ysungan kishiga, hatto u payg'ambarimizni ko'rmasa-da, haysu karrara lahu du'a aksara min al-awwal allazi zafara bi suhbatihi. Subhanalloh. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam payg'ambarimizni ko'rib iymon keltirgan kishiga ko'pmi topqir aytadi jannatni? Bir topqir. Lekin payg'ambarimizni ko'rmisha iymon keltirgan kishiga 3 topqir aytadi. Tuba lahu, summa tuba lahu. Summa tuba lahu di jannatan asından jannatan asından jannatan di. Ve huve la yadullu ala anna man albatta mında biz onlarga tiyishtiğil biz sahab payg'ambarimizdan so'ng kelgan kishilar sahabalarga qaraganda yaxshiroq deb. Yo'q, albatta sahabalar eng yaxshilari. Lekin payg'ambarimizdan so'ng sahabalar payg'ambarimizni ko'rdilar. Ular ko'rdilar bu mo'jizalarni. Lekin biz payg'ambarimizdan so'ng kelgan kishilar payg'ambarimizni ko'rdilarmi? Yo'q, ko'rmadilar. Ular yashiringa amanu bil g'oyb. Yashirin narsaga payg'ambarimizni ko'rmisha hatto anga iymon keltiradi. Shunga ko'ra ularga shu iymon keltirgani uchun ularga ajr savob ko'proq bo'lacak. Ularga ajr savob ko'proq bo'lacak. Annahum wajadu kitaban anzalallohu ala nabiy ma ra'a. Ular bindi bizning turda so'ray, musulmonlar turda so'ray. Ular shu kitobni topdilar. Nima kitobni? Qur'onni ham anga iymon keltirdilar. Hatto bu kitob ingan kishini ko'rmasalar degan. Va sunnatan kazalik. Shuloq payg'ambarning sunnatini, payg'ambarimizni ko'rmadik biz, lekin biz shu hadislarni iymon keltirib, payg'ambarimizning sunnatini, ya'ni hadislarni ko'rib payg'ambarimizning sunnatini iymon keltirdik. Fa amanu bil g'oyb fayakunu lakum minal ajri hazzul wafir va nasibun kabir. Hamara shu ajr savobdan. Yine albatta biz aytmaymiz Alloh sahabalardan ko'proq bo'ladi, lekin ular o'zlarini zo'r ajr savob olacaklar. Va tabagan nas yatafawatuna fi zalik, walakin kullu man amana bin nabiy sallallohu alayhi vasallam wattaba'a ala ma jaa bihi fa innahu tashmiluhu da'watan nabiy. Hamida kiminde shu payg'ambarimizdan kelgan xabarlarga iyarib, hadislarga iyarib iymon keltirar ekan, shu payg'ambarimizning da'vatini alaga, payg'ambarimizning duosini alaga. Nindi duo? Tavba lahum. Jannat ularga. Tuba lahum jannat ularga. Shunga ko'ra qizg'anishga qarshi bek muhim masala. Qizg'anishga qarshi ko'p musulmonlar o'zlarini musulmonga solgan kishilar bu hadisga lakmi. Bu payg'ambarimizning duosini lakmi. Kimlar lakmi? Kim aytadi ya? Kimlar lakmi? Kimlar bugun masalan o'zlarining aqllarini payg'ambarimizning sunnatidan ustun qo'yadilar. Kimlar bugun masalan mazhabni payg'ambarimizning sunnatidan ustun qo'yadilar. Kimlar bugun nindir imomni payg'ambarimizning sunnatidan ustun qo'yadilar. Kimlar bugun nindir g'uruf qodatni, boshqa narsalarni payg'ambarimizning sunnatidan ustun qo'yadilar. Bu kishilar payg'ambarimizning duosini alakmi? Bu kishining payg'ambarimizning duosini alakmi? Chunki hadisda nechik keldi? Kimga tavba, kimga jannat? Kimlar payg'ambarimizga iymon keltirib, uning ortidan iyarib, anga ishonib, uning amrlarini bo'ysungan kishiga tavba lakum. Shunga ko'ra, agar senga bugun sahih hadis kelar ekan, senga kelib aytar ekan payg'ambarimizning sunnati shulay, namozni o'qiganda mana shulay o'qish kerak, chunki payg'ambarimiz shulay o'qirak ko'shqan deb aytilar ekan, ham sen endi yo'q, bizda alay tugul, bizni alay uyatmanlar deb aytasiz ekan, demak sen payg'ambarning sunnatiga erishib tugul, ham sen bu duoga kirmaysan. Senga bu kelar ekan, bu narsani ishlarga yaramay. Payg'ambarimiz bu halni, bu amalni ishlovdan tiydi. Nega sen yo'q, bizni alay etmadilar, endi bizning mazhabda alay tugul deb aytar ekan, demak bu payg'ambarning sunnatiga erishib tugul. Senga bu kelar ekan, ayda shunday amal ishlaymiz. Ayda
Шулай эшлибез. Чөнки Пәйгамбәрнең сөннәтендә шулай килде. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бу гамәлгә өндәде дип әйтәләр икән. Әйтәсе икән, юк, безнең мәчеттә алай түгел. Безнең җирлектә алай түгел. Безнең имам алай өйрәтмәде. Әтибә мин инде әтибә балаларыбызны күрдем, бабайларыбызны күрдем. Алар алай эшләмиләр дип әйтәсе икән. Димәк, син Пәйгамбәрнең сөннәте артыннан иярүче түгел. Димәк, син Пәйгамбәрнең сөннәте артыннан иярүче түгел. Шуңа күрә Пәйгамбәребезнең сөннәте ул шәригатьнең асылы. Коръән һәм Пәйгамбәрнең сөннәте шәригатьнең асылы һәм шу Пәйгамбәрнең сөннәте ул кади. Ул бар нәрсәгә хөкем чыгара. Бар нәрсәгә хөкем чыгара. Бу мәзһәб дөресме, бу сүз дөресме, бу имамның сүзе дөресме, бу кешенең сүзе дөресме? Буларның барысы да кая әйләнеп кайта? Коръәнгә һәм Пәйгамбәрнең сөннәтенә. Шуңа күрә тагын бер тапкыр әйтәбез, әлбәттә без бүген кемдер мәзһәб артыннан ияргә тиеш түгел дип әйтмибез, берничә алай дип әйтмибез. Әлбәттә син бүген Абу Ханифа мәзһәбендә икән, мәсәлән безнең Татарстан җирлегендә Абу Ханифа мәзһәбендә һәм без Абу Ханифа мәзһәбендә икән. Әлхәмдүлилләh, бу Аллаһның нигъмәте. Без шушы мәзһәбтән барабыз, ләкин без шушы мәзһәбне Пәйгамбәрнең сөннәтеннән өстен куябыз икән. Бу инде адашу, бу инде ялгышу. Син бүген имам Аш-Шафиғи мәзһәбендә икән, Малики мәзһәбендә икән, Ханбали мәзһәбендә икән, башка мәзһәбтә икән. Проблема юк, әлхәмдүлилләh, шушы мәзһәб белән барасың, шушы мәзһәб белән яшисең, ләкин син Пәйгамбәрнең сөннәтен шушы мәзһәбтән өстен куясың икән. Димәк, син нәрсә? Синең бу мәзһәбең нәрсәгә әйләнә? Адашуга әйләнә. Бу мәзһәбең синең сектага әйләнә. Баракаллаһу фикум. Һәм инде Аллаһ субхана тәгаләдән сорыйбыз, инде безне Аллаһ субхана тәгалә шушы Пәйгамбәребезне инде күрмичә дә аның артыннан ияреп инде шу ахыры көнебезгә кадәр шушы юлда булып инде һәм инде шушы Пәйгамбәребезнең догасына эләгүебезне сорыйбыз. Кинин дога? Туба лакум, туба лакум, туба лакум, сумма туба лакум, сумма туба лакум. Җәннәт аларга, соңыннан җәннәт аларга, соңыннан җәннәт аларга. Аллаһу әгълам.